Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә яңа билгеләнү. Ознакайда футбол манежы ачылды. Музейлар мәдәни мирас сагында. Әлмәт муниципаль районының гомум шәһәр планеркасы яңа билгеләнүдән башланды. Район предприятиеләре һәм хезмәткәрләре җитәкче вәкилләренә Башкарма комитетының транспорт һәм юл хуҗалыгы бүлеге начальнигын тәкъдим иттеләр. Бу вазифага Альберт Насирҗанов билгеләнде. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсенең төп темалары хакында алдагы минутларда. Район башлыгы Тимур Нугуманов узган атнага шул исәптән все свои марафонына йомгак ясады. Аның кысаларында яшьләр үзәге каршындагы мәйданда автомат сүтеп җыю, беренче медицина ярдәме күрсәтү, ГТО нормаларын тапшыру буенча мастер-класслар узды. Шулай ук узган атнада Әлмәт районы ветеринар советы 45 еллык юбилеен билгеләп үтте. Наша ветеранская организация по праву всегда считается очень авторитетной, очень эффективной, успешной и достойно представляет, известно, не сколько даже в республике, а больше теперь уже за пределами, своими высокими достижениями. Везло всегда нам руководителей, накопившийся опыт эффективно используют для того, чтобы делать работу ветеранской организации более правильной, более нужной. Планеркадагы беренче докладны Әлмәт җылылык шелтәрләре предприятиясе директоры Фәиз Зарипов тәкъдим итте. Үз докладында ул предприятие үсеше нәтиҗәләре турында сөйләде. Икенче доклад Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге начальнигы Али Матакуловтан булды. Ул кадрлар сайлап алуда һәм саклауда ярдәм күрсәтү турындагы мәгълүмат белән уртаклашты. Имеется определенные социальные гарантии, льготы, государственное пенсионное обеспечение после 20 лет выслуги. То есть если человек, отслуживший в армии, 20 лет пришел к нам, то в принципе в 40 лет он может уйти на пенсию. Балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе башлыгы Илнур Фасхетдинов исә киләсе ел мартында Сочи шәһәренең Олимпия паркында Сириус федераль территориясендә узачак Бөтендөнья яшьләр фестивале турында сөйләде. Фестивальдә дөньяның төрле илләреннән 20 мең яшь лидер катнашачак. Алар бизнес, медиа, халыкара хезмәттәшлек, мәдәният, волонтерлык, хәйриячелек һәм спорт кебек төрле эшчәнлек өлкәләрен тәкъдим итәчәк. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Колабызның төзүчеләр проспекты Ленин урамы кисешендәге җир асты җәяүлеләр кишүендә төзекләндерү эшләре башланды. Халыкка 20 елдан артык хезмәт күрсәткән бу кишүгә ремонт кирәклеге хакында әлмәтләр инде күптән шикаят белдерә иде. Аны район башлыгы Тимур Нугуманов үз контроленә алды. Һава торышы начарлануга карамастан эшләр тулы көченә бара. Кишүгә илтә торган участоклар ике яктан да бераз үзгәртеләчәк. Бүген бирегә таш түшиләр. Моннан тыш баскычлар яңартылачак һәм яктылык системасы да алышыначак. Ознакай районы Яңа юл микрорайонында өр-яңа ябык футбол манежы куллануга тапшырылды. Әлеге спорт объектының төзелеш эшләре 2023 елның март айында башланып, октябрьдә тәмамланды. Алга спорт комплексын тантаналы ачу чарасында муниципаль район башлыгы Марсель Шәйдуллин, Татнефть компаниясының социаль үсеш буенча генераль директоры урынбасары, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев катнашты. Район халкының спорт сөючеләренең көтеп алган бу заманча спорт объекты кыска гына вакытта төзелеп инде ишекләрен ача. Чарада катнашучыларны район башлыгы Марсель Шәйдуллин һәм Татнефть компаниясының социаль үсеш буенча урынбасары, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев сәламләделәр. Соңгы елларда бик күп эшләр Ознакайда эшләнде. Аны инде менә нинди объектлар ачылмады, тротуарлар, юллар, бөтен нәрсә эшләнә. Ознакай елдан ел моторлана. Яңа юлда инде шундый кирәкле спорт комплекс. Инде халык күптән сораган иде бу спорт комплексына. Монда инде 3,5 халык яши, 1000-дән артык бала. Монда инде ел дәврендә менә шушы футбол белән шөгыльләнергә була, спорт белән шөгыльләнергә була. Бик уңай, бөтен шартлар да бар. Тантаналы ачудан соң халык манежның эчке ягына узды. Биредә капиталь инвестицияләр күләме 108 миллион сумны тәшкил итә. Объектның административ зонасы һәм уен зонасы бар.
Барлык техник таләпләре үтәлгән заманча киенү бүлмәләре, душ челтәре, спорт җиһазлары һәм инвентарьлар кую урыннары, тренер өчен бүлмә, кунаклар өчен гардероб, процедуралы беренче медицина ярдәме күрсәтү өчен бүлмәләр урнашкан. Бу көнне биредә беренче спорт ярышлары да узды. Данир Гәрәев 6-нчы мәктәп командасы составында чыгыш ясый. Играю в футбол 7 лет. Сборная играла с 2020 года. Ну, то, что построили такой менеджер, очень хорошо, потому что есть 4-го арена, там покрытие паркет только. И, то есть, там невозможно играть в закрытом помещении на траве. Есть стадион, только он открытый. Но когда площадка закрыта и там трава, ну это, я думаю, вообще великолепно. Алга таба бу манежда зур әһәмияткә ия булган спорт чаралары узар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебездә спортта үсәр өчен мөмкинлекләр шактый. Күпчелек яратып карый торган һәм шөгыльләнә торган футбол, хоккейдан тыш, олимпия спорт төрләре дә үсештә. Шуларның берсе тхэквондо. Калабызда аның тарихы 5 ел элек башланды. Здесь мы развиваем гибкость, скорость, силу. Радмила Варфоломеева тхэквондо белән 4 ел шөгыльләнә. Бүген ул спорт мастеры кандидаты. Республиканың җыелма командасы составына керә. Я чемпионка Татарстана по тэквондо, участница всероссийских соревнований, чемпионка международного турнира в прошлом году вот была. Также участвую в соревнованиях Приволжского федерального округа, там тоже занимаем призовые места. Тхэквондо 5000 елдан артык элек Кореяда барлыкка килгән көрәшләрнең контактлы төре. Ул ихтыярны, үз-үзеңне контрольдә тотуны, дисциплинаны һәм үз оешканлыкны үстерә. Монда ихтыяр көче, намуслылык һәм гаделлек тәрбияләүгә зур игътибар бирелә. Нәкъ менә шуңа күрә тхэквондоны спорт кына түгел, рухи практика дип тә атарга мөмкин. Мисал өчен Самира Дусинбаева дзюдо һәм йөзү белән шөгыльләнгән. Нәтиҗәдә тхэквондоны сайлый һәм 2нче ел әлеге спортта. Культуру вообще, то, что создано в Южной Корее, ну, в Корее в общем. Мне, в общем, сама Корея нравится, и поэтому я выбрала именно этот спорт. Мне комфортно тут находиться, то есть заниматься тут доставляет мне удовольствие. Татарстанның Тхэквондо федерациясе ярдәме белән калабызда Үзбәкстаннан чакырылган тренер Равшан Уренбоев эшли. Ул 6 төркемдә тхэквондо буенча тренировкалар алып бара. Остаз сүзләренчә, балалар корал кулланмыйча үзләрен якларга өйрәнәләр. Әлеге Олимпия уеннары программасына кертелгән көрәш төре белән шөгыльләнү үз-үзеңә ышанычны арттырырга, агрессиядан һәм комплекслардан арынырга ярдәм итә. Я занимаюсь почти 2 года. Но мне нравится, потому что здесь можно защищаться. Меня в детстве обижали в классе, вот я и пошел сюда. Вот нашел новых друзей, еще новенькие появились. Даими дәресләр сәламәтлекне ныгытырга ярдәм итә һәм иммунитетны арттыра. Теләк бар икән, тренер балалардан тыш олылар белән дә шөгыльләнергә әзер. Спорттан сәламәтлеге өчен җавап бирсә, мәдәни мирасыбыз, үткәнебез аша киләчәк буынның рухы өчен җавап бирергә сәләтле. Милли мәдәниятләр һәм традицияләр елы дип игълан ителгән агымдагы елда бу теманы яктыртуны дәвам итәбез һәм сезне Түбән Абдул авылына сәяхәткә чакырабыз. Әлмәт районы Түбән Абдул авылына рәсми мәгълүматлар буенча 18нче гасыр башында нигез салына. Ул Шушма елгасының сул ярына урнашкан. Елховай авылы белән терәлеп торсалар да 2 авылга 2 кеше нигез салган, шуңа күрә аларны бер авыл дип бутарга ярамый. Революциягә кадәрге чыганыкларда Абдул Багряш Тош исеме белән билгеле. Бүген биредә 2 авыл тарихын җентекләп өйрәнү өчен Халиулла Әхмәшин исемендәге Елховай авылы тарихы музеена килүдә җитә. Аңа 1961 елда нигез салынган. Учреждение бу мирасны бертөкләп җыйган шәхес исемен йөртә. Революция вакытында, сәнәкчеләр сугышы вакытында, 30нчы елдагы колхозлашу чоры вакытында, шуннан соңгы 56нчы елгы авылны бездә бөтен илдә булган фаҗигале хәлләр дә, беренче бөтен дөнья сугышы, икенче бөтен дөнья сугышы, булар бит бөтенесе дә аның бала чагында, яшьлек елларында үзе кичергән менә шушы гомер буена менә бик күп нәрсәләр кичергән кеше ул. Һәм үзе дә Бөек Ватан сугышында катнашкан шушы авылдашыбыз яшьләргә дә киләчәк буынга да менә бүгенге көн өчен бүгенге көн халкына да тирә-якта бөтен Татарстан Республикасына кирәкле эш башкарып калдырган.
Музей экспозициясе 7 залда урнаштырылган, анда табигый археологик табылдыклар, этнография, авыл тарихы һәм урта мәктәп үсешен чагылдырган экспонатлар тәкъдим ителгән. Биредә татар авылы йорты макеты, хезмәт кораллары, көнкүреш кирәк-яраклары, әби-бабаларыбызның киемнәре һәм бизәнү әйберләре, агач соус-саба коллекциясе, шүкеп ясалган җиһазлар, соус-саба шкафларын күрергә була. Булар барысы да һәм башка бик күп нәрсәләр гражданнар сугышы һәм колхозлар оешу, Бөек Ватан сугышына авыл халкының батырлыклары турында шаһидлек итүче язма чыганаклар белән тулыландырылган. Белем бирү процессына багышлаган экспозиция аерым кызыксыну уята. Безнең менә монда сез күрәсез букча бит инде без беләбез аны нидән киндердән тегелгән букчаларны. Бу менә әтиләре ясап биргән балаларга, башлангыч класс балаларына менә шундый агачтан портфель букча. Менә монсы зуррак класслар. Безнең зуррак класслар менә шушы портфель белән йөргәннәр. Безнең, конечно, ансы әйбәт саклана, ремешугына сакламый. Менә монда ремешук асып йөргәннәр әле алар аны. Менә шундый матур экспонатлар бар безнең музеебызда. Авылның мәдәни үсеше өчен җирле мәдәният йорты коллективы җаваплы. Бүген биредә 15 клуб оешмасы эшли. Барлык теләүче авыл халкы бию, вокал белән шөгыльләнә ала. Сүнмә сөйләүләр фольклор ансамбледа эшләп килә. Әлбәттә, төрле мастер-классларда уздырыла. Мәсәлән, милли татар үрнәкләре стилендә бизәнгечләр ясау буенча. Калфаклар, татар калфаклары, чигәбез, тегәбез. Шулай ук инде, менә әле күптән түгел генә, менә мондый брошкаларга да күчтек. Менә шундый матур иттереп, брошкалар ясыйбыз. Айына бер тапкыр безнең шундый мастер-класслар үткәрелә. Шул ук без аларны шәһәр күләмендә үткәрелә торган төрле чараларда кулланабыз. Шундый эшләр белән шөгыльләнәбез. Сүз уңаеннан бүген авылның мәдәният йорты зур үзгәрешләр кичерә. Дәүләт программасы нигезендә ул якын арада төзекләндерелеп, кулланылышка тапшырылырга тиеш. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Тапшыруыбыз ахырында тагын бер файдалы мәгълүмат. Иртәгә 25 октябрь Әлмәттә Татарстан районнарында яшәүчеләр өчен үз бизнес проектларын эшләтеп җибәрүдә ярдәм итүгә юнәлдерелгән бизнес-бум семинары узачак. Семинарда кунаклар краудфандинг кебек акча җыю коралын җентекләп өйрәнәчәкләр. Шулай ук Boom Started краудфандинг платформасында үз проектларын нәтиҗәле эшләтеп җибәрергә һәм үстерергә өйрәнәчәкләр. Шулай ук бизнес идеясе булмаган катнашучыларга оештыручылар аны эшләүдә ярдәм итәчәк. Очрашу нәтиҗәләре буенча катнашучыларның 5 проекты сайлап алыначак. Аларны оештыручылар ай дәвамында акча җыю белән тәэмин итәчәк. Семинарга экраннарда күрсәтелгән сылтама буенча теркәлергә мөмкин. Очрашу калабызның яшьләр үзәгендә Ленин урамы 21 йортта узачак. Башлана 13 сәгатьтә. Әлегә шулар. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.